Сәлам достар. Айдар, етер инде? Кызык бит. Тарихты белергә кирәк. Назгүл, һин беләһеңме, унлар ырыуы кайдан килеп сыккан? Тукта, бөтәһен дә һөйләп бетмә. Киттек Кариделгә. Унлар ырыуына. Кайда барабыз? Мин әзер. Остоп! Унлар ырыуына. Нурбостан Кариделгә юл алды. Бөтә дөнья башкортлары корылтайы бында унлар ырыуы йыйынын үткәрә. Район үзәге Кариделдә унлар ырыуы башкортлары, ырыу тарихын өйрәнүче белгечләр, этнографтар, тарихчылар йыелды. Өлкәндәр идея бирдә турында һөйләште, ә без тамырдар балалар янына ашыктык. Туйгансы уйнарга, аралашырга, гаилә менән фотога төшәргә. Унлар ырыуы бик үзенчәлекле ырыу, уның исеме лә бик кызык, чөнки аларның исеме борынгы унлар менән бәйлелер дип әйтергә була. Безнең эраның башында алар зур миграция сектәрендә көньяк Уралга килгәндәр. Әлеге вакытта унлар ырыуы күбеһе Каридел районында яшәйдер, шулай ук Аскан районында, Балтас районында яшәйдер. Без аларды генетик яктан тикшердек, аларның генофонды шулай ук табындары менән бик якын торалар. Әйтергә кирәк, унлар ырыуының шәҗәрәләрендә лә шулай ук Майкы бей дигән ата-бабалары атала. Майкы бей ул шулай ук табын ырыуының ата-бабаһы булып тора итендә. Хәерле сәгатьтә, кызлар, егетләр. Хәлдәрегез, кәефтәрегез нисек? Без һезгә Өфө яктарынан Тамыр телеканалынан килдек. Әйткәндәй, һез Тамыр телеканалын караганыгыз бармы? Нинди тапшыруларын беләһегез? Кем басып әйтә ала, нинди тапшыруын белә? Без һезгә шундай нуртиндар бирәбез. Әйе. Ошо нуртиндәрне һез бүләккә азак әйләндерә алаһыгыз. Уңынан. Афарин. Нәһиңә нуртиның исемең нисек? Рүзилә. Нинди тапшырулар тагылайдагыз? Ни тапшырулар тагы беләһегез? Әйе, егет. Бернисә һуй сулпырып торганда әйтә алаһыңмы? Онда нимә эшләйдәр? Йырлар. Йыр бәйгеһе. Тап шулай, йыр бәйгеһе. Һиңә без бер нуртин бирәбез. Афарин. Афарин. Иң күп нуртин йыусыга без онлар ырыуы зирәге исемен тапшырасакбыз. Һәм бик шәп һезгә бүләк эләгәсәк. Шуның өчен катнашыгыз, откырлыгыгызны күрһәтегез, дуслар. Ихтибар. Хәзер янһүрәт карайбыз. Миңа Бакырттар серия охшаны. Художниктар бик яхшы геройларны төшергән. Миңа охшаны нык Ахнур. Ахнур бәлки малай, уңа бәпәс әйтсәң охшамай яңа. Геройдың исеме нисек әйдә? Кыскырып, кулдарды күтәреп торып. Я Нур. Афарин. Бу геройдың исеме тагы нисек әйтеп үтәм? Исеме нисек? Тагы бер тапкыр. Аянурдың нинде яраткан төсе? Кыз. Әйдә нуртинды ал. Әйдә сып нуртинды ал. Һиңә бер нуртин. Афарин. Қолды күтәрәбез һәм яуап бирәбез. Әйдә, ошо егетебез әйдә. Юк, Ихнур түгел, егет. Басып әйтә, ишетмәй калдым. Уй, Нур, тап шулай. Дөрес яуап. Әйдә сыгып нуртинды шулай угал. Хәзер минең сират. Унлар ырыуы хакында һөйләйм. Унлар ырыуы. Унлар һүзе ике өлештән тора. Ун һәм лар. Тимәк, унлар ырыуы элек яу күп булган дип фараз итә алабыз. Унлар хундар дигәндән калган тиләр. Хун дәүләте күршеһе Кытай ханлыгына баш бирмәгән. Уларга каршы яу сапкан. Билдәле Кытай сынаһы ла хундардан хаклану өчен төзелә. 4нче баватта хундар Азиянан көнчыгыш Европага басып инә. Шул мәлдә уларның бер аймагы Башкортстан yerендә торып кала. Шуга ла бит унлар ырыуын Аттила Батыр безгә бүләк итеп калдырган,
халык дип әйтә алабыз. Унлар ырыуы башкортларының тарихы 13-14 буаттарда языла башлай. Тәүдә улар Төньяк Уралдан Агыйдел елгаһы буена күсеп ултыра. Азак унлар ырыуының бер өлеше Танып елгаһы үзәненә, калгандары Каридел елгаһының уң ягына һәм Йөрүзән буена төпләнә. Унлар ырыуы берничә төркемгә бүленә. Һыу буенда ултыргандары һыу унлар, урман кырдарда ултыргандары кыр унлар. Башкортстан Рус дәүләтенә кушылгас, унлар ырыуы яшәгән ердәр кыр унлар һәм унлар волосына әйләнә. Сибир һәм Уфа дорога караган бу ердәр колонизация осырында әкренләп кысыла. Унлар башкортлары уңдырышлы ердәрен ташлап, урман төпкеленә күсеп ултырырга мәҗбүр була. 1798-1754 елларда башкорт ердәре кантондарга бүленә. Унлар халкы яшәгән ердәр 5-нче, 10-нчы һәм 11-нче кантондар дип йөртелә башлай. Унлар ырыуының төп башлангысы Якуб авылы. 1712 елгы Ватан һугышында француздарды дер һелкетеп торган 5-нче башкорт полкының штабы ла Якуб авылында урнаша. 5-нче башкорт полкы Багратион армиясында айрым урын алып тора. Ул төньяк көнбайышта хәрәкәт итә. Хәзерге Санкт-Петербург ерендә француз полклары үтеп инеүен тоткарлап тораулар. Бына шундай яусыл, кыю булган унлар ырыуы халкы. Минем шәҗәрәм унлы ырыуына кергән. Мин үземнең 8 буынымды беләм. Бу безнең зур нәсел агасы һәм бәләкәе дә бар. Безнең шәҗәрә Хуҗаулдан, шуннан Нәүширвән, Нәүширвәннән Рәүл, Рәүлдән Вәлиулла, Вәлиулланнан Нигъмәт, Нигъмәттән Әмир, Әмирдән минем олатаем Фәрит. Минең туган авыл Абдулла, Кәртип куенына хыйнган. Үсеп, ерактарга китһәм дә, бер касан да сыкмас уемдан. Әле генә туган кеүек инек, изәндә йөри идек тупанлап. Безнең алда асылып китте ишек, тормыш китабы дип атала. Безнең районыбызның күренекле шагыйрәһе Ямабикә Солтанованың оныктары булабыз. Рәсәйбез безнең гаиләбезнең, авылыбызның, районыбызның горурлыгы. Без уга охшап үсебез дә шигырь язабыз. Мәктәптә укыганда шәҗәрә эшләй инек, әлеге вакытта эшләгән юк. Алда көндә без тикшерербез, кем безнең ырыуда булган, кем безнең нәселдә булган. Билдәле шәхестәр күп сыккан бу ердән. Хәзер шулардан бере хакында һөйләйм. Якуб Сынмырдин унлар ырыуы старшинаһы, башлыгы. 1796-1762 елларда унлар ырыуын итәкләй. Каридел районы Якуб авылыннан. Авылдың тәүге исеме Сынмырда булган тидер. Азак старшина хөрмәтенә Якуб дип үзгәртелгән. Якуб Сынмырдин ихтилалдарда катнашкан. Унлар башкортлары гаиләләрен, хатындарын, балаларын үлем язаһыннан хаклап алып калган. Ярлыкка харап 1742 елда Өфе губернаһы вице-губернаторы Петр Аксаковка барган. Батша хөкүмәте хезмәтен югары баһалай. 1702 елда Якуб старшинаһының кантоны байрак менән бүләкләнә. Ошы байрак астында 1712 елгы Ватан һугышында унлар башкортларынан турган 5-нче башкорт полкы Парижды яулай. Кемнең шәҗәрәһе иң матуры икән? Әйдә карыйк әле без. Күрһәтәбез үзебезнең шәҗәрәбезне. Үземнең шәҗәрәмдә беләм. Атаем Рөстәм, әсәм Венера, картатаем Фәрдәт, картатаем Зарифулла. Ай, афарин. Алкышлайык достар. Мин Сафиновтар үземнең шәҗәрәмне беләм. Минем әфәй Сафина Светлана Фановильевна, олатаем Фановиль Сафин Мукамилович, олатайның атайы Мукамил. Мукамилныкы атайы Сафиулла. Алкышлар егеткә безнең бик шәп мәгълүмат ул безгә yetkirdi үтен шәҗәрә турында. Безгә мәктәптә шәҗәрә куштылар эшләргә. Миңа ярдәм итте апам. Шәҗәрәне эшләгәндә без Рамилә белән нимә белән шөгыльләнәләр, Алатай белән Рәсәй белдек, нинди тормыш үттеләр һәм башка. Шәҗәрәне без 6 буынга катлым төзедек. Алдагы көндә дә без аны дәвам итәрбез, 7гә җиткербез дип уйлыйбыз. Шәҗәрәһен белгән, телен яраткан, зирәк, рухлы балалар күп икән Хариделдә.
Хәзер унлар зирәген хайлайбыз. Безнең мәктәптә башкорт теле укыталар. Шуңа мин бөтен сорауларга җавап белдем. Мультфильмды карадык, янда миңа бер персонаж ошады. Аның исеме Уйнур. Уйнур миңа охшаны. Ул нык уйларга ярата. Уйлай да уйлай. Безне классташлар белән бер автобуска тиеп мәктәптән алып килделәр. Миңа мероприятие бик ошады. Без гаилә менән фотога төштек, интервью бирдек. Безнең мәктәпнең малае Камил зирәк исеме алды. Ул бик күп җавап бирде һәм лайыклы булды. Тамыр студияһы менән сорашуыбызга шул тиклем шатбыз. Бигрәк тә күңелле булды. Һеҙҙең килеүегеҙгә бик ҙур рәхмәт. Балалар бөгөн Нурбустан тураһында йәнһүрәт ҡаранылар. Ул шул тиклем дә файҙалы булды беҙҙең балалар өсөн. Киләсәктә шундай осрашыуҙар булһа, тағы ла бик шат булыр инек. Ғаилә тамыры, фотосессия. Ҡалай матур ғаиләләр йыйылған. Безнең Музафаровлар гаиләсе унлар ыруына керә. Төрле источниклардан җыйган шәҗәрә безнең 5 буынны беләбез. Алдагы көннәрдә уйлыйбыз, төп картатайларны да белеп, табып шәҗәрәгә өстәрбез дип. Безнең ыруыбыз унлар дип атала. Шуннан менә без бу шәҗәрә белән шөгыльләнә башладык бер 10 ел элек. Шәҗәрәдә безнең менә кызыбызга матур иттереп язырга куштык. Минем шәҗәрәмдә Тәкиулла, Туктагул, Сәмигулла, Зубайдулла, Хәбибулла һәм атаем язылган. Безнең шәҗәрә төзү максат итеп куйдык 7 буынга хәтле белергә. Ярдәмсез булмай бит инде. Шуңа үзебезнең олы бабайыбыз минең иптәшем ягыннан Ганият бабайга 3 бала белән барып, язып, күп мәгълүмат алып кайттык. Дуслар, әйдәгез уйнап алайык. Унлар ыруы хакында нимә исегездә калды? Хәзер тикшерәбез. Игътибар. Унлар ыруы ниндәй халыктан килеп сыккан? Хун, Кытай, Һинд. Дөрес җавап Хун. Унлар ыруының ардаклы старшинаһы Юлай Азналин, Якуб Сынмырдин, Сөләйман Иткустин. Дөрес җавап Якуб Сынмырдин. Кайһы тамга унлар ыруыныкы? Ярымай һәм ук башагы, Балга, Һәнәк. Дөрес җавап ярым ай һәм ук башагы. Вәт маҗистар, дөрес җавап биргән һәр дусымдың янсыгына Нуртин һалам. Ярай, миңа кайтырга вакыт. Остом!